спектакль болғанда сен мұнда, шың болмағанда сен үйде. Екінші үй бұл біздің. Театр иммәлекем. Ішінде, ол үйге қайтып, еріп қайта тұрған іш. Іш жерінде қауымай тұрған өзімнен еріп қайта тұрған. Шаң көре, мен іштерде болым, үй ғайлы ол башқа нәрсе. Театрны ішкіне етіп, қабыл етіп болмай артист үшін. Шынки көп уақытын, міне тәулік ішінде көп уақыт бар, көбірек уақытын актер барыбір театрда өткереді. Шоңа көре, оны нешіктір нық айырып болмай, ол барыбір үйге әйлене, лекен нендер башқаша үйге. Китапхананың өзі есе болған кебек театрның да теге. Театр тузан еседір енді, ол театр, шулай деп айтылар, театр тузан есе теге. Нендер киімнер есе, бейрамларда салат еселері шыға театрда. Біздің театр біразғына кәхуә есе бар аның біразғына шындай яңа ясалған жиһазлар есе бар. Һәм инде түрлі строй материаллар есе бар. Ләкин алар барысы да нендер яқын ис болып тояла. Эшләп йөрүче кешеләрнең уй фикерләреннән туган ниндидер бер мистик ис дип уйлыйм мин. Мин аны аңлата алмыйм. Син эшлисең икән Камал театрында. Ул Камал театрында эшләүче кешеләр ул исне белә. Мәсәлән, башка кешеләр аны белмәскә мөмкин. Китап бит менә укыйсың. Әйтик, Галимҗан Ибраһимның әйберен укысаң, ул анда табигатьне сүрәтли. Мен білмеймін башқа кіші нешіктір, мен шушы табиғатта жүрген шекелі болам. Кино экраннан қарайсың бейтейінде. Анда тігі кіріп кетіп болмай. Амында нешіктір міне артистің да сол үшін сезесің, тамашашың да сол үшін сезіп, міне шолай аралашқан кебек менің өзіме. Иліңнің, дүнияның бүгінгісін көресің, білесің келсе, театрға келіп, шамаларға мүмкін. Міне ұқшашлығы шондадыр. Шыннан да міне күзгі білен нешіктір нетерге бола, келішерге бола. Біз бетінде күзгіге бар ұрын нешіктір матурлықны көрер үшін мөрәжәғат етеміз күзгіге, шулай бит. Нәрсеңдер түзетіп қоясың келе, еме шулай еттіріп, шешеңнен жиып қоясың келе, әзірек өзіңні пүқтәләндірәсі келе, матур айтасы келе. Менімше артист бетінде ол барысында яқын етерге тиеш, ләкин тиеш сөзі бит ол мен тілейм дегенні аңлатмай. Мен тұрмышта мұңсуырақ, шоңа көре меңа мұңсу рөлләрні ойнау жеңілірек. Ләкин комедияны ойнау ауыр болғанға көре ол меңа қызығырақ. Чөнки ул катлаулырак, аны ничек зәвыклы итеп була. Минемчә, менә зәвыклы комедия ясау ул бик зур эш, бик катлаулы һәм кызыклы эш. Менә шундый эш белән күбрәк шөгыльләнәсем килә башлады соңгы арада. Милли код дигәч, ул Зәңгәршәл спектакле күз алдыма килеп баса. Мин үзем кичкенәдән шушы театрда туып үскән бала дип саныйм үземне. Һәм Зәңгәршәл спектаклен караганда, син безнең татар мөхитенә шумып, шушы геройлар белән бергә яшәп, аларның кайгылары, аларның шатлыклары белән уртаклашып, син шушы безнең милли дөньяга кирип, шушы дөньяда йөзәсең кебек. Театрга тамашачы ничек килеп керә, шоугыр килеп керә. Залга кергәч алар бер-берсенә кычкыралар, куядыр инде. Син дә килдеңме ди, без дә килдек әле менә монда ди. Ләкин менә спектакль башланыр алдыннан ниндидер бер илаһи тынлык барлыкка килә залда. Театр хәзерге бүгенге цифровизация заманында, гаджетлар заманында, ялгызлык заманы дип әйттем мин аны. Кеше ялгызы гына гаджет эчендә утыруы, ул ялгызлык. Һәм кеше үзенең табигаты буенча ул мохтаҗ, ул аралашуга мохтаҗ. Спектакль һәр вакытта яңаша уйнала, чөнки әдәбият мәсәлән, яки кино, име, телевидение, ул ниндидер бер яклы коммуникация гына. Ә монда сәхнә һәм тамашачы залы арасында ул туры элемтә, ул жанлы элемтә, ул сөйләшү, аралашу. Китап үзенә бер төрле, экраннан карау икенче бер төрле, ә монда театрда аралашып яши кеше. Кино ул һәр вакытта бер төрле уйналса, әсәр бер төрле укылса, спектакль һәр вакытта төрлечә уйнала. Һәм ул тамашачыдан да тора. Тамашачы кая кирәк икән, шунда акцентларын куя, кая кирәк икән, үзенең көлүе белән сине туктатып ала, темпын үзгәртә спектакльнең. Тынлыгы белән, күз яше җибәрү белән темпын үзгәртә. Һәм менә ул спектакльне без тамашачы белән бергә без аны үзебез формалаштырабыз, үзебез барлыкка китерәбез. Театр әлбәттә тормыш көзгесе. Хәзер инде замана үзгәрде диләр, но заманага үзгәртеп тә бит кайбер спектакльләрен куялар. Тормышның көзгесе ул театр. Театр тәрбияли, татар телен саклап калган берсе театр, берсе дин. Бер тапкыр театрга килгән кеше, спектакльне карап, шушы спектакль эченә кирип киткән кеше, ул инде бүтән оныталмый шушы хисне.